Рәсәй шоу-бизнесында яңа ел аркасында гауга купты. Ростов-на-Дону шәһәрендә яшәүче Вадим Манюкян Первый каналга каршы петиция язган. Сәбәбе, быел яңа ел кичендә Рәсәйнең төп каналында карарлык әйбер булмаганлыктан. Исегезгә төшереп үтәм. Елның көтелгән тылсымлы төнендә беренче каналда «В гостях у Примадонны» дигән тапшыру булды. Әлбәттә, өстәлнең турында Рәсәй эстрадасының примадоннасы Алла Борисовна иде. Аның янәшәсендә елдан-ел эшли торган йөзләр: Иван Ургант, Дмитрий Нагиев, Лариса Гузеева, Андрей Малахов, әлбәттә Максим Галкин һәм башкалар. Бу петициядә бер үк йөзләр инде биздерде дигән фикер күтәрелә. Әлеге язма астында 100 меңнән артык кеше кул куйды һәм негатив язучының фикере белән килешеп комментарийларын калдырды. Моңа Алла Борисовна тапочкаларын видеога төшереп борчылмагыз, бернинди имза җыярга кирәк түгел дигән сүзләр белән әлеге видеоны Инстаграмына куя. Примадоннаны яклап Николай Баско, Филипп Киркоров, Роман Емельянов һәм Яна Рудковская флешмоб рәвешендә шулай ук тапочкаларын видеога төшереп «Мы за Пугачева» дигән хэштег белән социаль челтәрләргә куялар. Әлеге мәгънәсез флешмобка безнең милләттәшебез Тимоти нокта куйды. Яңа ел киче турында сүз киткәч, әйдәгез безнең ТМТV телеканалында булган ЖЖ караоке шоуны да искә төшерик. Стандарт булмаган яңа ел төне сезгә ошадымы? Хөрмәтле тамашачыбыз, безгә сезнең фикерегез бик мөһим. Чөнки без сезне яратып, сезнең өчен эшлибез. ТМТV каналының рәсми төркемендәге барган сораштыруда тавышыгызны калдырыгыз. Безнең өчен һәр тавыш кадерле.